Интернет заманында кәгазь гәҗитләр нәрсәгә кирәк? Күкәй белән кыздырылган тавык төрү анысы инде изге нәрсә. Ләкин күкәй төргәнчегә кадәр гәҗитне башыннан ахырына кадәр укып чыгасы иде бит әле. Таулармысыз, бу Эльче каналы. Минем исемем Ленар. Мин Мәскәүдә яшәүче татар егете. Кәгазь гәҗит уку кешегә нәрсә бирә дип сорадым ясалма интеллектта. Ул миңа биш төрле җавап бирде. Беренчедән, гәҗиткә чыгасы материалларны вакыт иләк аша үткәрәләр. Интернет ялган мәгълүмат фейк белән шыплап тулган. Ә менә басма матбугат журналистлары чын белән ялганны аерып күрсәтә. Икенчедән, социаль челтәрләрдә без кыска хәбәрләр генә укырга күнеккән. Гәҗиттә исә озынрак текстлар укып, без игътибарлыкны, аналитик фикерләүне үстерәбез. Тормышта болар бик кирәк. Өченчедән, кулга гәҗит тотканда күздә, баш миедә ял итә. Экраннан ял итеп тора ягъни. Мондый детокс безнең организмга шулай бик кирәк. Дүртенчедән, гәҗиттә интернетта булмаган тел байлыгы ярылып ята. Төзүк, матур, шума җөмләләр белән язылган текстны укыйсы гына килеп тора. Бишенчедән, социаль челтәрләрнең бер мәкерле ягы бар. Алгоритмнар сезгә кызык булган әйберләрне генә күрсәтә. Гәҗит исә тормышның бөтен якларын ачып сала. Ягъни сезнең офыкларны киңәйтә. Шушы адымнарны үткәч кенә күкәйтүгә дә күчеп була. Минем кулымда Удмуртия Республикасында татар телендә чыгучы Яңарыш газетасы. Монда бөтен нәрсә бар. Мавыктыргыч язмаларда, кызык үрнәк шәхесләрдә, саф татарча матур җөмләләрдә. Яңарышны күптән беләм. Монда эшләүче каләм ияләре белән Казанда узган Бөтен Россия татар журналистлары форумында таныштым. Яңарыш хәбәр Бөтен Россия конкурсында җиңүче дә булды. Котлыйм каләмдәшләрне. Яңарыш социаль челтәрдә дә бик актив. Укучылары белән һәр чак элемтәдә. Әйтик, редакция үзләренең укучыларына нәрсәләр пешерәсез әле бүген дип сорагач, халык фотолары белән бүлешергә ашыкты. Кемдер пилмән бөгә, берәү бәлеш сала, укучысы белән бер телдә сөйләшә, бер дулкында тибрәлә. Яңарыш. Дуслар, сез дә Яңарышның ВКдагы төркеменә керегез, карагыз һәм кушылыгыз. Без барыбыз да бер максатка хезмәт итәбез. Халкыбызга сыйфатлы һәм тәмле рухи азык тәкъдим итү. Инде дә сау булып торыгыз.